Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында яшәп килүче Хадиша Усман кызы Фазлованың бүген матур 70 яшьлек юбилейлы туган көне. Әлеге гомер тантанасы белән чын күңелдән котлап, үзләренең җылы теләкләрен күршеләре Алимовлар гаиләсе Фәргать Рафикович, Фирүзә Алижановна бала оныклары белән җиткерергә ашыгалар. 300 ел элек туган авылым егетенә гашык булып кияүгә чыктым, дип башлаган үз язмасын Фирүзә апа. Кыз кешегә ят гаиләгә күчеп килү билгеле бер зур сынаудыр инде. Мин бик тату, шул ук вакытта бик эшчән, тырыш гаиләгә эләктем. Адам баласының бәхете гаилә белән генә шикләнми диләр. Матур яшәү өчен яхшы кешеләр, чын күршеләр эләгүе дә бик мөһим икән. Менә миңа кадәр инде мәрхүмә кайнанам Наилә Сәйитовна белән күрше Фәзилә әбинең тату килеш аралашып яшәүләре бик сыкландыра иде. Без дә үзара уртак тел таптык. Хадиша апа ул вакыт әле үзе дә килен генә булуын тоемлап яшәде. Хөрмәт, мәрхәмәт күрсәтеп кайнанасын тәрбияләде. Мине дә шундый булырга өндәде. Вакыт үтте. Бүген инде күптән кайнаналарыбыз мәрхүм булдылар. Тик безнең аралашу өзелмәде генә түгел, тагын да артты һәм ныгыды. Хадиша апабыз безнең үз әниебездәй бик якын гаилә әгъзасына әверелде. Аңа минем бар серләрем сыя. Киңәш кирәк чакта иң беренче аңа мөрәҗәгать итәбез. Төпле, акыллы, олы тәҗрибәсе белән ул тирәнтен уйлап, бар авыр чактан да чыгар өчен өмет өреп, киңәшен бирә. Эше белән дә, сүзе белән дә ярдәм итә. Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, бер генә намазын да калдырмыйча, изге Коръән укып, садакаларын биреп, уразаларын тотып, гыйбадәтле картлык каршылый ул. 3 бала анасы буларак, бик олы җанлы, мәрхәмәтле дә ул. Бала оныкларын яратып, сагынып каршы ала. Аларны авыр сулап озатып та куя. Безнең балалар да аны үз әбиләре сыман кабул итәләр. Хәлләрен белешеп, гел аралашып яшиләр. Хадиша апа иҗтимагый эштән дә читтә тормый. Махсус хәрби операция башлану белән иң беренче гуманитар ярдәмне җыярга ярдәм итүче волонтер буларак та җиң сызганып эшкә алынды. Әлеге изге эше өчен рәхмәт хаты белән дә бүләкләнде. Уңган куллы хуҗабикәнең хәленнән килмәгән эше дә юк. Аның эчке дөньясын тасвирлап, өй йортында аткан чәчкә гөлләре генә дәни тора. Яратып аларны үстерә, күңелен бушатыр өчен, алар белән сөйләшеп вакыт үткәрә. Алтын куллары аның тынгы белми. Еш кына авыл мәдәният йортыбызда аның эшләгән эшләре, бәйләгән ыек бияләйләренең күргәзмәсендә ясыйбыз. Кадерле Хадиша апабыз, бүген матур юбилеең белән котлап, сиңа саулык, исәнлек, җан тынычлыгы телибез. Алда да, авыз берлегендә, безнең өчен бик кадерле күршебез, үз әниебез, әбиебездәй якын кешебез булып аралашып яшик. Без сине барыбызда бик хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Булса булсын гомерләрең күпләре сокланырлык, язсын күршеләрне күркәм гомер узарлык. Хадиша апабыз бүген 70 яшен каршылый. Котларга булдык без аны изге теләк аркылы. Иртә белән күрешмәсәк, югалтулы булабыз. Исән саумы син диеп без шалтыратып куябыз. Авыр чакта сорамыйча үзе килеп җитә ул. Бер үк күршебез бәхетле, исән генә алда бул. 70 арты 80 килсен, 90 ишек шакысын, 100 яшеңдә елмаешып каршы алырга язсын. Без сине гаиләбез белән бүген котлап китәбез. Бүләк итеп хөрмәтеңә матур җырны бирәбез. Хөрмәтле Хадиша Усмановна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шундый нәрсә бәхет кайгыдан тора. Яшь шатлыктан оча күңел, я сагышка батыра. Эх, дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Дусларым, яшигәле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле.
кересің. Эх, дусларым, яшигәлле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Эх, дусларым, яшигәлле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, ямын тәмен белгенә. Бүгенге көн белән яшә, иртәгесен кем белә. Эх, дусларым, яшигәлле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Эх, дусларым, яшигәлле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Кайгыларга